Республикам минем, Казан, Şanlı, Tataristan, Республикам минем, Тынычлык һәм дуслык бакчасы, Казан, Şanlı, Müslüm арчаларың, авылларың ямле барчасы. Tataristan, киң идилем, мәгърур шулманларым, шал тарихың белән шанлы син. Тукай, Сәйдәш, илһамларың белән, Минтимерең белән данлы син. Татарстан, Кремльнең ак диварлары, инкаларга сибә нурлары. Евразия, Казан белән баглый, киләчәккә дуслык юллары. Татарстан, тырыш халкын бердәм булып тарта, чорлар йөгөн тормыш арбасын. Шуңа бүген дөнья майданында ныклы адым белән барасын. Татарстан, сабантуйлар иле, халкын чиккән сөлгөн кулында, көрәшләрдә җиңеп даннар алсын, гөлләр атсын барыр юлында. Татарстан, нинди горур исем, яңгыр юл матур җыр кебек, халкыбызга дәрт һәм дәрмән биреп, яшә мәңге шаулап, гөр килеп. Татарстан, в истории твоей мои истоки, ведущая твоем во мне живет. Ты расцветаешь, Родина, в восторге душа моя этим цветом расцветет. Мөслимем, син Татарстанның жанга якын матур пышмагы, жылытып яшәр гомер буе безне, туган җирнең якты учагы. Туган җирем, тик бер генә көнгә аерылсам да, яман сулап сине юксынам. Синнән башка миңа туган ягым, бу дөньяда тормыш юк сыман. Туган җирем, тик бер генә көнгә аерылсам да, ятим калган кебек буламын. Тик син генә яшәү матурлыгы, гүзәллеге матур дөньяның. Тамашачылар, кадерле райондашлар, бүген сезне район советы һәм башкарма комитеты, аңа караган бүлек һәм оешмалар хезмәт коллективлары үзешчәннәре кайнар сәламли. Ayırmanız eli dostlar, ömürler ötediği,
эшләнгән бөтен өйләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын. Иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арган халык йоклый. Каты, тәмле вә рәхәт уйкуга талган. Урамда өрми этләр дә, авыл үлгән, тавыш тын юк. Авыл кырыенда бер өйдә фәкать сүнми тора бер ут. Әнә шул өйнең эчендә ястүдән соңра бер карчык намазлыкка утырган. Бар җиһаннан күңлене арчып. Күтәргән култыгага. Яд итә ул шунда үз угылын. Ходаем ди. Бәхетле булса иде сөйкле газиз угылым. Тамадыр мискинәмнең тамчы-тамчы күзләреннән яшь. Карагыз, шул дугамы инде Тәңре каршына бармас. Бик яхшы ниятпен килеп бит әле сезгә. Сездә товар, бездә сатып алучы дигәндә, шундый ниyaтлар белән йөрик менә. Бик яхшы. Аны Гали товарны сыйфатлы вакытына җибәрү бик яхшы булды. Шулай мин дә шулай дим аны менә. Үстердек, сөлек кебек ире. 30 яшы тулды, бурынна коман хатын кыз исе килми. Шуңа менә шуңа ялчыларга булды иде. Менә сез каршы килмәсәгез, Нинди каршы килүде юк. Шүлле җегетләр бит алар гөмбә кебек. Аларны сезләргә кирәк. Аны Мухаммад белән баганкалар булай да табып торайм әтисе. Bu koşunluyda okuganda bulsun dediğinde tırıştırayım hepsi. Tırıştır. Кошынны кирәк булгач ухаживать итәйем әтисе. Кызым, чыгайлы монда кунаклар килде кызым. Сөлек сыман җегет килгән. Кызым менә карале, булган җегет килгән, танышыгыз, сөйләшегез, яме. Вәли, оныклар сиясе килә бит, оныклар сиясе килә. Малайның үскәнен сизми дә калдым. Шул эш дип шаптык та шаптык. Ул малны җыйдык та җыйдык. Ул кемгә дип калдырасыз ул малны хәзер? Кемгә дип? Эшкә калдыргаш то ли. Без яшәгәндә ут яндырайык. Шулай. Менә мин үзем армиягә киткәндә ярты авыл кызы шылап калды. Сагынам, көтәм дип хатлар язган булалар. Кайтуыма берсе бер калмады. Виш кияүгә чыгып беткәннәр. Шанасы юк инде. Минем хатын нишәр бит. Кит инде шабага бит. Гомер буе канымны ичте. Шанасына менә бармакка үртәле урыслан тиге безымянный палец. Атсыз бармак. Әйе, менә атлы булды. Әйе, менә кара. Нәрсә киттеләр? Хамут. Орта йөрдә юкманда. Юк. Менә шул канны шәйнне малай. Шулай. Хатын кызны ана бетереп булмый бит аны. Менә аның чәче узын булса, кистирә. Кыска булса, үстерә. Туры булса, бүдерәләтә. Шулай. Бүдерә булса, турайта. Әйдә, чәй içip алайык. Әйдә.
Koyan şey bitirdim bu katlı motor kümletlerini mozası çığa bitmeden ne işledim ben kızıdıvanı? Ey canım, hatın kızın bir tane bütün maksatı bulgan akşanı tuzdırıp bitirip. Erinin serkelerine bir tinde kalmasın. Yürüp bit ol. Kapkadan çıkıp gidiyor bilen tavuk gibi. Hujasız aileni an elektrikine dururlar. Şulay. Hatın kız bir de kortayım yok. İrattın bana kuzu kurni başlar. Neler şu kurmiler. Benim bilesiniz Zülfiye ki. Uz gımrımda birgine tatlı olsa da. Uzi bay, uzi şibe, uzi ungan, akıllı, suluğa yürmey, içmey tartmay turgan irat kuresi kile. Bir minuttan dalmışı, indeşmişi basıp durur yukarı. Vallahi. O kadar. Yazmalar karadım. Top şimanda irat cin yüzünde yok. Yoktur malay. İrat bit ol bilesin mi? Ol bik avran bile upravle kişiyor. Ol sana bit moşuna kullanır. Yok, o senin teki satıp alan pravın yerde mi değil de mında? Mında intuitsiya da kirek mi? O pravillarini yottan bilirge kirek. Anın bir disiplinasını da sezip duruğa kirek geldi. Turmuzları tutmayalarına, rulları sulğa koyara başlay. Asabinli bakları koymuyorlar. Değil mi? Sen özünde naşar saklanmanatsan. Oy rahmet. Görkem kurnesin, ele diyete tutasın. Yok. Diyetalar tutmuyor. Minde diyete tutup karagan bulamda bir de barıp çıkmaydı. Yok. Indi diyete tutasın sen. Eğitim mi? Eğiteli. Ne diyete deyip o kağızga yosip koyam. Fırındıkka koyam. Kuturam. Orşimda. Ulan meytemine bu karayla. O diyete degende neyme? Mine bu iratlar uylap tapkan mı deyişir? 90'ga 60-90 razmerleri hatın kızlarga ime. Köp mü hatın kızın yarısı bitken. Mine men sen aytayım, iratlarga da bir parametre uylap tapırga kirek. Leseniz işlesinler. Şortlasınlar, rastişki şeyler mi? Kişi raşılar mı? Leseniz işlesinler. Kızım, biz bitinde köpten eğlenişkenbiz. Nişik indi. Көптен интернеттен, балабыз да бар инде.
Жил имен ишларына кагыла ахрысы. Имен тарихчы ул. Имен урманның тарих укытучысы. Юке, Кайын, Милеш, алар жыр, әдәбият, рәсем укытучылары. Әрәңге кем? Белмәссең. Ихтимал ул физиктор, каты, конкрет, бәлки математик, тегәл эмоциялар белән исәпләшми. Шуңа күрә орлыгы кыш көнечә. Янәсе аның үз вакыты бар. Күзләр безнең яшьлек кайта авазы. Күзләрдә без икәү табыштык. Күзләр безгә бәхет алып килде. Ике йөрәк бергә кавышты. Бүләк итсен миңа кабат күзләр. Күзләр безнең соңгы яфрак сагыныш билгесе.
Утепленные кроссовки с уникальной водоотталкивающей технологией и классическим спортивным силуэтом. Зимние куртки или хотя бы шапки и перчатки. А также любую другую теплую одежду, завалявшуюся в вашем шкафу, лучше отдать бездомным. Ведь добро можно делать под любым брендом, став волонтером акции «Мы вместе» на сайте dobro.ru. Правильно, мойте руки. Мойте руки с мылом. Тщательно и каждый пальчик. Не меньше 30 секунд. Смотрите и слушайте всей семьей мои зеленые сказки. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас.